Яңы ел байрамы бер касан да кыш бабайһыз үтмәй. Бына инде 300 елга якын ул балалар һәм олы яшьтәгеләргә лә иң көтеп алган яңы ел кунагы булып кала. Яңы ел байрамдары мәлендә узган кыш бабайдар парады изге йолага үрелде. Йылдар дәвамында Морак авылында узгарылып килгән кыш бабайдар, карһылыулар һәм уларның әкият дустары байрам сараһы быга асык дәлил. Парадта төрле авыл биләмәләреннән килгән мәдәният хезмәткәрләре әүзем катнаша. Парад барышында яңы ел геройдары үзәк урамдар буйлап узып, халыкка байрам кәефе тараттылар. Сараның төп өлеше район үзәгендә урынлашкан Зәйнәп Биишева паркында дәвам итте. Менә әле без райондагы кыш бабай парадына килдек. Шул кадәрле күңелле, шатланып, бергә яшьләрне бергә китереп, хатларып белән абдыхай итеп йөрибез. Бала-чагалар шул кадәрле шат. Байрам мәлендә халык кышкы һуыкка бирешмәс өчен артистларга кушылып бейене, йырланы, купшы, шыршы тирәләй әйләнде. Мауктыргыз тамаша барышында кыш бабайдар һәм карһылыулар флешмобла булып узды. Петровка авыл биләмәһеннән килдек бүгенге байрамга. Исәнлек, һаулык, бәхет, гаилә иминлеге теләйбез. Исән-һау, яңа елда каршыларга. Яңа елда нимәләр көтәһез? Яңа елда бөтен изгелекләр генә килеп торган инде. Hürmetli Башкортстанлылар, һезде һагынып туган ягыма районыбызга һезде һагынып кай дип йеттем. Үзебезнең районның халкын ысым күңелем белән якынлашып килгән яңа ел байрамына котлайм. Барына да исәнлек, һаулык, яңа елда яңа уңыштар, яңа биекләр яулауын теләйм. Барыгызга исәнлек, һаулык. Пусть следующий год немного лучше, чем прошедший. Ну